Саулашып тапшыруыбызны алга дәвам иттерәбез. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты профессор Айдар Фәйзрахмановның имеш 70-кә дә 70 дип исемләнгән юбилей концерты булып узды. Татар халкының җәүһәрләрен эзләп, табып, мирасны сәнгатьләштереп, кабат татар халкына кайтаручы Татарстан Республикасының фольклор татар ансамбль дәүләт җитәкчесе ул искиткеч торыш Айдар Фәйзрахмановны без инде әлбәттә үз чиратыбызда юбилей белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Моң, нәрсә соң ул? Аны һәркемдә аңлыймы һәм таныймы? Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты профессор Айдар Фәйзрахмановның юбилей кичәсендә әлеге сорауга җавапны без һичшиксез беләчәкбез. Айдар Фәйзрахмановның юбилей концерты имеш 70-кә дә 70 дип атала иде. Чыннан да, бу имешкә ышанмасын да. Айдар абый һәрвакыт егетләр сыман